Бердәмлек барда тереклек бар ди татар халык мәкале. Исәмсез хөрмәтле телевизор караучылар, исәмсез студиябыз кунаклары, бердәм булганда гына зур уңышларга, зур җиңүләргә ирешеп була. Бөтен дөнья татар конгрессы, бөтен дөнья буйлап сибелеп яшәүче татарларны берләштереп торучы оешма. Бүген алар бездә кунакта. Һәм инде бүгенге уенчыларыбыз белән танышканчы, әйдәгез җанатарлар белән дә уйнап алыйк. Мин сезгә табышмак әйтәм, кем беренче булып җавап бирә, шуңа Татарстанның халык язучысы Гәрәй Рәхимнән автографлы шигырь китабы бүләккә булачак. Башваткыч тапшыруы җанатарына Гәрәй Рәхим дип язылган. Табышмак мондый: бабай бүреге 100 ямау. Бу сезнең эшчәнлек белән бәйле. Әгәр дә җавап бирүчеләр бар икән, менә безнең кул күтәрүчебез бар. Глобустар дип уйлыйм. Глобустар дип уйлыйсыз? Я карта була инде. Юк, сез дөрес уйлыйсыз. Глобус. Табышмакның җавабы глобус. Бабай бүреге 100 ямау. Шуннан да шулай. Бик зур рәхмәт сезгә. Бу китап сезгә бүләккә. Глобусның кай җиренә төртеп карасын да, анда берәү генә булса татар бардыр, бармы? Бармы шундый урын татар булмаган? Юк диләр бер тавыштан. Инде әйдәгез бүгенге уенчыларыбыз белән танышып китик. Миңа бу уен башваткач күптән бик ошыйдыр. Карап торганда җиңел генә кебек, менә шуңа күрә җиңел микән, авыр микән дип көч сынашырга килдем әле. Чынлап әйткәндә, бу бик күп тамашачыларның яратып карый торган уеннары. Бөтен дөнья татар конгрессының фонд директоры, Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Сәрия Зиннатова. Башваткыч уенына үземнең коллегаларым белән көч сынашырга килдем. Мине караячак телевизордан улым, хатыным һәм әти-әниләрем, аларга зур сәламнар. Минем белән катнашучыларга уңышлар. Бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе Тәбрис Яруллин. Мин тумышым белән Ижау шәһәреннән. Анда бик күп туганнарым яши. Шулай ук Россиянең башка төбәкләрендә яшәүче туганнарым да бар. Эш буенча Сахалиннан Калининградка кадәр яшәүче милләттәшләребез белән аралашырга туры килә. Менә шуларның һәр кайсына сәлам җиткерү өчен башваткычка килдем. Бөтен дөнья татар конгрессының Россия регионнарындагы татар иҗтимагый оешмалары белән эшләү бүлегенең баш референты Гөлназ Нигъматуллина. Инде экраннарга күз салсак, бүген безнең монда 24 сорауның җавабы яшерелгән. Безгә шушы сорауларга җавап табарга кирәк булачак. Сорау миннән, җавап сездән. Әгәр дә сез сорауга җавапны беләсез икән, төймәгә басабыз. Шуннан соң гына җавап бирәбез. Һәр дөрес җавап өчен 1 балл бирелә. Әгәр дә инде уенчыларыбыз арасында дөрес җавапны белүче табылмый икән, җанатарлар ярдәмгә килә ала. Дөрес җавап бирәсез икән, үзегез эшләгән балны үзегез җан аткан уенчыга тапшыра аласыз, бүләк итә аласыз. Менә шундый кагыйдәләр. Һәм әлбәттә Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясе менә нинди матур бүләкләр әзерләгән. Бу бүләкләр инде безнең җиңүчеләребезгә, уеныбыз ахырында иң күп балл җыеп җиңүче исеменә лаек булган кеше супер уенда да катнашып, татар халык мәкален әйтеп бирә алса, ул Татарстан Яңа Гасыр телерадио компаниясе әзерләгән төп бүләкне алып китәчәк. Ул да булса автомобиль. Башлап җибәрик әле. Өстән аска беренче сан 5 хәрефтән кияү тарафыннан кыз ягына бирелә торган мал, акча һәм беренче булып безнең Гөлназ төймәгә басты. Нәрсә икән ул? Мәһәр. Дөрес җавап. Мәһәр. Сулдан уңга 5-нче сан 6 хәрефтән Кәгъбәдәге изге чишмә. Тәбрис, Зәмзәм. Дөрес, Зәмзәм чишмәсе. Ибрахим пайгамбар инде ташлап киткәннән соң, Хаҗар белән аның сабые Исмагыйль Наиб аларның аяк астыннан бәреп чыккан чишмә инде. Фәрештәне канаты белән тиеде. Һәм Чишмә бәреп чыккан. Чишмәнең исеме Зәмзәм дип атала. Дөрес җавап. Сулдан уңга 7-нче сан 5 хәрефтән татар профессиональ театр сәнгатенә нигез салган театр труппасы. Ул Тәбрис Сәйяр. Сәйяр труппасы. Дөрес. Сәйяр.
Гарәпчәдән сәяр күчеп йөрүче дигәнне аңлата. Сәяхәт кебек. Сәяхәт шуннан алынгандыр. Күрәсең, менә сәяхәт итәсез бит инде татар конгрессында эшләгәч, кайларда гына булырга туры килми. Безнең иң күп йөрүче инде ул менә Марс абыйдыр. Мин килгәчек ул сөйли инде аны күп историялар менә шунда булдык, тегендә бардык, Уфадан кайтып кермәйдем дип. Һәм инде әлбәттә безнең Рәис Ринат Зинурович ул һәр вакыт, һәр атна сайын йөри каядыр. Без дә менә калышмаска тырышабыз. Иң беренче 8 ел элек конгресска килгәндә мин Татарстан Республикасы районнары белән эшләүче бүлектә башлаган идем. Менә безнең республикада ничә 43 район, 2 шәһәр, шуның барсында да бер яисә 2, яисә берничә тапкыр булдым. Шушы 2 ел эчендә ул миңа бик кызык булып тоелган иде. Шуннан соң Идел буена йөри башладык. Шуннан соң шул яшьләр оешмалары белән эшләү буенча чит төбәкләргә, иң ерактагысы менә Иркутскига, Байкал буена хәтерлим, 5 сәгать очкан идек. Шуннан соң СНГ илләренә һәм чит илләргә инде әлбәттә. Иң еш булган төбәк шәхсән минем өчен ул Башкортстан. Ярый, үзең кайсы яклардан Тәбриз? Мин үзем Тумышың белән тудым Әтнә районында, Ары дигән авылда, үстем Казанда. Нинди уку йортын тәмамладың? Технология университетында дәүләт эше буенча, белгечлек буенча укыдым. Һәм белгечлек буенча эшлисең дә инде. Юк, монда иҗтимагый эш. Бу бит дәүләт эше түгел, бу иҗтимагый эш. Нигә татарларны берләштереп эшләүче оешма, дәүләтләрдән дәүләтләргә йөрүче кеше, от күршеләребезне берләштереп, ул бер зур дәүләт, татар дәүләте төзүче буларак. Яхшы, килешәм әйе. Димәк, дәүләт эше. Бәхәссез дәүләт эше. Дәвам итәбез әйдәгез алга таба. Килеп җиттек. Өстән аска 2нче сан, 4 хәрефтән торган сорауга. Дөньяның иң зур кыйтгасы. Гөлназ? Азия. Дөрес, Азия. Гөлназ, үзең турында сөйләле бераз. Мин тумышым белән Ижау шәһәреннән. Миңа 7 яшь булганда без Казанга күчеп килдек. Һәм Нигә күченеп килдегез сез? белмим, менә әнине туган җире тарткандыр инде, әни Балтач районыннан. Казанга күчеп кайтканда татар телен мин бөтенләй белмим диярлек иде. Чөнки чит җирдә яшәп, аңлыйм, ләкин сөйләшми идем. Беренче класска укырга кергәндә әни татар мәктәбенә укырга бирде. Һәм менә шул мин Казанның 10нчы мәктәбен бетердем һәм шунда татар теленә өйрәндем дип әйтергә була. Шуннан соң журналистика факультетын бетердем. Аннан радиода эшләдем. Менә хәзер инде 3 елдан артык татар конгрессында хезмәт итәм. Радиода ялгышмасам, Азатлык радиосында. Римзил абыйның дәресләрен ныклап өйрәнеп, аның ничек эшләргә, ничек яшәргә икәнен тыңлап, фәлсәфи темаларын әйбет. Журналистикадагы остазымны Римзил абый дип әйтә алам. Римзил абыйга сәлам. Менә бит. Гөлназ, бик матур милли киемнәрдән киенеп килгәнсең. Махсус тектердем. Син шулай эшкә йөрисеңме көн сайын? Көн сайын алай ук эшкә йөрмим, ләкин чаралар вакытында төрле безнең чөнки ел дәвамында бик күп чаралар уздырабыз. Ул март башыннан башлана һәм ел ахырына кадәр 2 ай сайын чаралар уздырабыз. Шуннан менә чын татар кызы образы, калфаклар белән матур дип киенеп килгәнсең, ул менә шундый кызга карауга инде плюслар языла башлый инде, әйбет. Шун матур кием, плюс аннары ашарга пешерә белә дигән ул шундук менә кирип кала бит инде, әйбет. Аш-суга оста, биюгә, җырга оста, һәм башкалар. Андый осталыгым юк, ләкин аш-суга оста. Җыр биюләрне сызып атырга кирәк, әйме? Аш-суга оста дидең, ярар. Нәрсәләр? Менә аш-суга оста булгач, мин сезгә татар халкының милли ризыгын чәк-чәк алып килдем. Үзең пешереп? Үзем пешереп. Субханаллах. Ай. Нинди матур, нинди тәмле икәне күренеп тора инде мондан, әйбет. Кауып карамыйчы да. Зур рәхмәт. Аш-суга оста икәнеңне күрдек. Ләкин җырламасам да менә ул плюсны бит алырга кирәк, ничектер, әйбет. Менә ул плюсны алыр өчен без татар конгрессында чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезне конгресс ярдәме белән укырга керәләр. Һәм менә шундый бер укучыны мин үзем белән алып килдем. Ул Базарбай. Мурат. Татар моңы конкурсы лауреаты.
Базарбай. Рәхмәт, Базарбай. Әйдәле. Композитор Қытай кішісі Сәнбау, сөзләрін Филора Тарханова язған «Йөрәк сыры». Нигәле мине ташлап ерак киттең. Үкіну сықыраулардан үміт бітті. Еске алып өзіңді сағындым, сағынудан сарғайдым. Назлы сөзім айта алмадым, янарына бара алмадым. Үмітім үзмей қаман, іздесем де таба алмадым. Назлы сөзім айта алмадым, янарына бара алмадым. Үмітім үзмей қаман, іздесем де таба алмадым. Нигәле мені ташлап ерак киттең. Татар мұңы конкурсы лауреаты Базарбай. Зор рәхмәт. Гүлназ, сиңа татар шәкшәге һәм Қытай татары бір бал алып келді. Рәхмәт. Бик мұңлы жыр болды бұл, шыннан да ғашиқ ярны сағыну, ансыз яши алмау һәм аны ізлеу турында бит. Менә біздің татар конгрессы да татарларны бірләштіру турында бойынша эшчәнлек алып бара. Берәр нинди тармак ашып җибәрсәгез, бәлки менә ғашиқ жаннарны бірләштерә торган. Ак калфак оешмасы эшләп килә бит. Менә? Анда ул бар, берләшкән парлар бар. Менә шул чаралардан соң. Яшьләр килә 2 елга бер яшьләр форумына. Һәр вакыт килеп шунда танышалар да, төрле төбәкләрдән булган яшьләр бергә гаилә корып, яисә үз төбәгенә кайтып китәләр, яисә Казанга күченеп киләләр. Андый мисаллар бик күп. Менә күптән түгел генә Мәскәүдә булган идек. Килә яныма Әнвәр дигән егет, ул Петербургтан делегат булып килгән иде безгә. Кырым татарларының делегациясы да булган иде. Шул делегациядан Зәнифә басып тора, алар әйтә: "Рәхмәт, тәбриз бик зур. Менә форумга килдек, шунда таныштык. Хәзер менә никах укыттык. Хәзер без гаилә кырдык" дип. Менә шундый мисаллар бик күп. Гомумән зур эш алып барасыз булып чыгасыз бит сез, әйбит. Ул теге булган татарларны гына теге татарчага, татар мөхитенә, татар теленә тарту түгел. Каядыр адашып иргән татарларны берләштереп, яңадан татарларны тудыру белән дә инкубация шуның кебек була бит инде, бай, инкубатор сыман сездә әйтергә мөмкин. Шуның белән дә шөгыльләнәсез булып чыга. Татар яшьләре инкубаторы. Татар яшьләре инкубаторы форма. Өстен аска 3нче сан 4 хәрефтән борынгы төркиләрдә татым хайван, табыну хайваны. Борынгы төркиләрдә. Гөлназ? Куян. Куян, берничә иштәмәлем борынгы төркиләрдә. Инде. Бүре. Бүре әлбәттә, тәбриз. Бүре. Кырт дип та атаганнар бүрене. Кырт, Куян дигәч искә төште. Алар бит гел көндәшләр. Көндәшләр. Бүре. Дөрес җавап. Дәвам итәбез. Сулдан уңга 6нчы сан 6 хәрефтән шагыйрь Дәртмәнднең 4 юллыгы бер сүз төшеп калган. Шул сүзне сезгә табырга кирәк. Бер туганның шит тибәдер,
нәрсе тигіз болмаса, нәрсе деген сүзде, шушы сүз, нәрсе тигіз болмаса, ана сүттін айыры име, бала игіз болмаса. Нинди сүз екен мұнда? Жанатарлар білуін біле, міне ойыншыларының исіне түшкенін күтәсім келе, жол әзірек кіні. Айдаг, жанатарлардан сырғи ғалі. Дәулет. Дұрыс, дәулет. Шонды жайлығына, дәулет іші деп, әғізләштік бейт тәбірісіне. Кімге беремізсің балны? Бұл балны Сәрияға берем. Рахмет. Дәулет еді біздің дұрыс сөз. Үстен асқа 4-ші сан, 5 хәріфтен затлы ашамылық. Гүлназ? Бәліш. Не үшін бәліш? Неге затлы ашамылық бәліш? Чөнки ит, бәрәңге Ол затлы кім үшін? һәр кем өчен дә. Татар халкы өчен. Татар халқы үшін. Дұрыс, бәліш, затлы аш, ол бәліш. Бәліш пішіре білесің, шек-шек пішіре білесің. Кімдердің бәхіл еткен екен? Тормыш иптәшем Азат исемле, 5 яшьлек улым бар, Рүзәл исемле. Субханалла. Мында мы тормыш иптәшің юк ма? Мында кімдер белән килдең? Монда бар тик хезмәттәшләрем генә. Һәм дуслар. Менә мөмкинчелектән файдаланып сәлам әйтергә мөмкин өйдәгеләргә. Өйдәгеләргә сәлам. Менә өйдә кеше күп. Өйдә кеше күп. Өйдә кеше күп. Сулдан онга 9-нчы сан 5 хәрефтән мәкалдәге төшеп калган сүзне табарга кирәк. 7 йортның телен бил, 7 төрле нәрсә бил. Ничек? Білім. Білім. Дұрыс жауап, Сәрия Зиннатова. Менә білімді айталар бит, Қытайға барып болса да білім ал дейлер, әйме? Қытайлар бізге келе. Бізден біліп оға, ие. Бізде білім ғырақ. Біз башта олардан алдық бейт. Әйе? Қазір олар бізге келелер. Қазір алар мында келіп аларын. Әлі Алла бұйырса, менә біздің Қытайда яшәүче милләттәшләребездә башваткыч тапшыруында катнашыр. Алла бұйырса, ширатқа да язылып куелдылар инде алар. Шуңа күрә әле кызык тапшырулар алда безнең Кытай татарлары белән кытайча сөйләшеп, монда татарча сөйләшеп, шуңа күрә башваткыч тапшыруын карап барыгыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Кайларда белем алдыгыз, кайда тудыгыз сез, кайсы яклардан? Мен Күкмара районы Балыклы авылында туып үстем. Аннан язмыш алып киттем мине Орта Азияга, Ташкентта озак еллар яшәп кайттым. Югары белемне дә алдым. Мәдәният институтын тамамладым. Монда кайттым. 2000 елда Тинчурин театрында эшләдем. Аннан соң 10 ел Камал театрында эшләдем. И ondan келдем менә бүтән дөнья татар конгрессында эшлим хәзер. Чит җирдә яшәгән татарларның милләттәшләренең нәрсә уйлаганын, нинди сулыш алганын, нинди авырлыклар булганын мин аңлыйм күбрәк. Ничек яши андагы татарлар? Үзбәкстан хөкүмәте бер кайчанда бер нинди дә каршылык китермәде. Шуңа күрәдер безнең радиода да бар иде тапшыру, татар тапшыруы. Хәзер дә эшләп киләле ул. Шулай ук безнең атна сайын чыга торган телевидениеда да бар иде туры эфир. Татарлар алып барадыр янда. Үзбәкстанда бу? Үзбәкстанда, Ташкентта бу бәйе. Үзбәкстанга килгәндә анда һәрбер өлкәдә дә бар татар оешмасы. Шуңа күрә бер елга бер булса да җыелышып Ташкентта зур чаралар үткәрәдер. Менә чит җирдә яшәгән татарлар күбрәк горыф гадәтне һәм телне саклап калу өстендә күбрәк эшләр дип уйлыйм. Казан һәр вакыт чит җирдә яшәгән татарларга ниндидер әти-әни шикелле тоела. Монда килеп, алар ниндидер яктылык, ниндидер җылылык алып китәләр. Менә шуңа күрә безнең эшебез дә шуның белән бәйле. Безнең чит җирләргә сибелгән татарларга күңелләре чыгып китмәсен, шушы яктылыкны алып китсен өчен сез шушындай зур эшчәнлек алып барасыз да инде. Менә генә милләттә дә алайтып эшләмиләр үз милләте өчен. Biz үзебезнең милләт өчен нинди генә чаралар үткәрмибез. Аларны чакырабыз. Безнең бит 500, 600, 700, 900, 1000гә хәтле безнең татарлар киләләр. Ул җиңел эш түгел. Әмма ләкин без горурланып эшлибез, чөнки үз милләтебез өчен, татарларыбыз өчен. Афәрин. Чираттагы сорауга җавап табырга кирәк. Сулдан уңга 8-нче сан 4 хәрефтән
Бұрынғы бұлғарларда татым хайван. Менә бұрынғы бұлғарларда қайсы хайванға табынғаннар деп әйтеме, оллағаннар, Тәбрис? Мин уйлаганым үрдәк дип, ләкин монда барс килешә. Үрдәк, ләкин монда барс килеш. Ул дөрес җавап, барс. Барс безнең гербта да сурәтләнгән һәм безнең яраткан хоккей командабызда бар. Ул Акбарс, чемпион. Үрдәктән дөнья туган дигән әйбер дә бар. 1000 еллык музей бар Казанның, милли мәдәни үзәктә. Шунда без акыл фабрикасы дигән шундый кызыклы чара үткәрәбез. Һәм шунда мин экспонатларны карап йөргәндә карыйм, болгарларның символы үрдәк. Һәм укып чыктым, ни өчен үрдәк? Үрдәк бит ул шундый универсаль кош, ул бит шумада, су астына, шулай бит су өстеннән дә йөри, очада ул, җирдән дә йөри. Һәм анда мин күрдем алкалар, кая үрдәк ясалган. Томшык ичендә аның җир кисәге. Демәк, шундый миф яшәгән болгарларда шумып, ялгышмасам бызны шуқып, үрдәк шуннан җир чыгаран, шуннан җир шары барлыкка килгән. Киттек алга таба. Сулдан уңга 13-нче сан 6 хәрефтән Җомга мәчете. Беренче булып Гөлназ баскан икән, беренче булып. Гөлназ? 1, 2, 3. Юк, икенче булып Сәрия ханым басты. Мәрҗани дигәнем. Мәрҗани сыймый бит. Я, Тәбрис. Җәмиқ. Соң инде Җомга мәчете, Җәмиқ мәчете дөрес. Үстән аска 10-нчы сан 8 хәрефтән исеме кирәк. Концерт гармуннарында уйнау остасы. Андый конкурста үткәрелә. Файзулла. Файзулла дөрес. Файзулла Туишев. Сулдан уңга 15-нче сан 5 хәрефтән. Шигырьдәге төшеп калган сүзне табарга кирәк. И Казан, дәртле Казан. Моңлы Казан. Тәбрис, моңлы Казан. Һәм аннары Нурлы. Нурлы Казан. Дөрес. Достар, без шулай итеп инде башваткычның яртысында шишеп өлгергәнбез. Әйдәгез, кем күпме бал җыйган икән соң? Шуны игълан итик әле. Сәрия ханым, сезнең 3 бал. Әлегә. Гөлназның безнең 4 бал. Тәбрис Яруллин 6 бал әлегә. Сезнең өчен жан атучылар арасында Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисенең беренче урынбасары Шакиров Данис Фәнис улы да бар. Сүзне әйдәгез аңа бирик әле. Данис әфәнде безнең башваткыч тапшыруында уенчы буларак катнашкан кеше, ул инде яңа кеше түгел бу студияда. Киңәшләре дә бардыр уенчыларга, теләкләр дә бардыр. Рәхим итегез. Кадерле милләттәшләр, киләсе елга Бөтен дөнья татар конгрессы оешуына 25 ел тула. Бүгенге көндә дөньяның төрле почмакларында сибелеп яшәүче татар халкын, милләттәшләребезне берләштереп, үз иченә 500-гә якын татар оешмасын керткән Бөтен дөнья татар конгрессының эшчәнлеге гаять зур һәм гаять киң. Һәм шушы эшчәнлек өчен җаваплы булган хезмәткәрләребез бүген үзләренең тапкырлыгын, булдыклылыгын, осталыгын, җитезлеген күрсәтеп көч сынаса. Без аларга чын күңелдән уңышлар телибез, ә башваткыч музеена Бөтен дөнья татар конгрессынан исәлекле бүләкләр. Үзебезнең логотип белән истәлеккә. Кепка да бар әле. Һәм үзебездән истәлекле бүләкләр. Зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм шулай ук Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Закиров Ринат Зинур улы исеменнән барлык милләттәшләребезгә сәламнарыбызны җиткерәбез. Бердән булыйк, бергә булыйк. Бик зур рәхмәт. Амин. Амин. Рәхмәт. Уеныбызның икенче яртысын башлап җибәрик әле. Өстән аска 11-нче сан 8 хәрефтән татар халкының милли бәйрәме. Беренче булып Сәрия ханым. Сабантуй. Әлбәттә, Сабантуй. Мактанып әйтергә була, безнең Бөтен дөнья татар конгрессы җитәкләп
федераль сабантой һәм бөтен Россия авыл сабантойы. Әйе. Аны да безнең Шундыйларның берсе менә Самар өлкәсендә узды бит әйме? Беренчесе узды анда. Федерале безнең узган ел узды. Красноярскида, аннан алда узганы Томскида. Быел Түбән Новгородта үтә алла бирсә. Монда гына икән. Әйе. Бөтен Россия авыл сабантойы үтә Брянск өлкәсе Иске Кулатка авылында. Алла бирсә. Менә әйтеп китегез әле, ничә илдә уза Сабантуй? Дөньяның 32 илендә һәм Россиянең 65 төбәгендә уза. Сабантуйлар гөрләп, шын Әле без татарча белмәгәне күпме? белмәгәннәр оештырышлар бар. Менә Сабантуй бит инде җыр биюсез уза алмый, шулай бит. Җырлыйбыз. Мин шуны көтәм дә инде. Шишмә шул, икәү тапкан тугай шул, тик үзебез генә бүген үзгәргәнбез бугай шул, шулай шул, әйе шул, үзгәргәнбез бугай шул, шулай шул, әйе шул, үзгәргәнбез бугай шул. Biz үзебез үзгәрсәк тә кырлар шул ук тугай шул, әле дә бер-беребезне яратабыз бугай шул, шулай шул, әйе шул, яратабыз бугай шул, шулай шул, әйе шул, яратабыз бугай шул. Әйдәгез бергәләп. Шулай шул, әйе шул, үзгәргәнбез бугай шул, шулай шул, әйе шул, яратабыз бугай шул, шулай шул, әйе шул, онытылмый бугай шул, шулай шул, әйе шул, яратабыз бугай шул. Сәрия Зиннәтова! Ну, мондый матур җыр өчен 1 балл бирмичә булмый инде сезгә. Икәү түгелмени? Берәү генә шул. Башка юк. Әйдәгез, игътибар экранга. Сулдан уңга 12-нче сан 5 хәрефтән мәкалдәге төшеп калган сүзне табарга кирәк. Күлнең данын балык чыгарыр, илнең данын чыгарыр Гөлназ? Халык. Халык чыгарыр, дөрес. Сулдан уңга 14-нче сан 6 хәрефтән фамилиясе әдәби тәхәллүсе кирәк. Фест дисбесенең сире исемле тарихи хезмәт авторы. Фест дисбесе түгәрәк балчык такта, анда 45 төрле 242 рәсем бар. Ул Крит утравындагы Фес шәһәре янында борынгы сарайның калдыкларын казаганда 1908 елда табыла. Бу дисбенең язуларын инде генә галимнәр укып карамый, ә менә татар язучысы әйтә, шушы серле язуны моны бәлки төрки телдә укырга кирәктер, тиешбездер без дип. Һәм укыйда. Һәм тәбрик Нурихан Фаттах бәлки. Нурихан Фаттах, дөрес, Фаттах. Татарстанның халык язучысы Нурихан Фаттах. Өстән аска 16-нчы сан 5 хәрефтән синонимы кирәк. Бөтен дөнья, җиһан, космос, Гөлназ. Дөнья. Юк, туры килә, ләкин юк. Галәм. Галәм. Галәм, дөрес. Галәм. Сездә дөнья студиясе эшләп килә бит, әләйме? Ул минем күршедә генә булган бер зур гына бүлмә. Аның эчендә нәкъ менә бу ТНВ студиясына ышанырганрак, ләкин кичрәк форматта студия. Анда кунаклар чакырыла. Айрым тапшырулар бар, яшьләр белән әңгәмә ясыйлар. Шуннан соң үзебезнең хезмәткәрләр кайсы төбәккә барып кайта, шунда нәрсә эшләнгән, нәрсә өчен барган максатлар, шуларны сөйлиләр. Безнең сайт бар.
Татар конгрессының. Шунын ал битендә айрым бер блок шушы Дөнья студиясының тапшыруларына багышланган. Дөнья студиясының хезмәткәрләре монда бармы? Мәгълүмати идара бар безнең, аның җитәкчесе Гөлназ Шайхи. Аның куласында менә студияда шул камералар белән шул тапшыруны ничек итеп дөрес төшерергә, алар бөтенесе өчен җаваплы менә Марсель һәм Рафис. Яннарында утыра Булат. Ул мәсәлән яшь иҗатчыларны чакырып алар белән әңгәмә төзи. Аларның Булатны гомумән хәтерлибез без, Булат ул безнең башваткыч тапшыруында да катнашып, Әйе. тетрәндерде бака турында шигыре белән. Әйе. Балык теле, бака дип инде. Бака теле, балык теле, ул шулык бер нирәк. Бал бирмибез сиңа. Әйе, шәп шигыре. Biz барыбызда ниндидер бүлекләрдә эшлибез. Аларны менә идара, чөнки алар күп. Ул дөрестә, чөнки бөтен эшләгән эшне аны яктыртып белгерергә кирәк. Хәзер күп әйберне интернет аша кешеләр беләләр. Шуңа күрә сайтны да алып барырга кирәк, яңалыклар да яздыртырга, тапшырулар да һәм башкалар. Алар бер төркем идара. Башка хезмәткәрләр белән дә менә таныштырып китәле. Гөлназның җанатарлары булып чыга инде. Менә аның белән бергә эшләүче кешеләр, алар төрле җиргә утырганнар. Әйе. Чөнки менә син сорыйсың, мәсәлән, кем өчен бал? Уйлыйсың, менә Тәбриз артында, юк. Ул Гөлназ өчен. Аның белән бергә эшләүче Рамил, шит төбәкләр белән эшләүче бүлек. Шуннан соң Марс аларның җитәкчеләре, Ренат Зиновичның рәисенең урынбасары Марс Рифкатович. Иң күп йөрүче кеше. Тукаев, әйе. Һәм тагын Азат. Менә һәм Азат нокта. Нокта. Әйе. Димәк, аларда иң күп санлы шундый бүлек, чөнки төбәкләр бик күп. Төбәкләр эченә тагын шәһәрләр, анда бик күп оешмалар алар куласында эшли. Тагын бүлештә менә безнең Илдар абый, аның артында Люция апа. Алар конгресста иң озак эшләүче хезмәткәрләр дип беләм. Шулай бит, иң тәҗрибәле. Рамил янында утыра Зөлфия. Алар безнең Шулай башваткычта тапшыруында катнашкан кызыбыз безнең. Аның белән бергә әле шушы Калфак оешмасының җитәкчесе Кадрия апа бар. Алар икесе дә, мин гел әйтәм, Зөлфия ул Кадрия апаның клоны дип. Бу якка килгәндә чыгыш ясады инде безнең беренче урынбасар Данис. Аның янында утыра безнең Радик, Ленара һәм Гөлшат. Алар чит илләрдә булган оешмалар белән эшлиләр. Эльза Безнең Һиндстаннанмы ул, кайдан? Дамир Гыйсметдинов бар безнең тагын бер урынбасар. Дамир абый белән бергә алар бөтен стенограммалар менә архив өчен, шул ук сайт өчен бөтен материалларны аларның бүлеге әзерли. Дамир абый юктыр инде аны, матур җырлар Дамир авторы. Гыйсметдин, шагыйрь, зур эш шул кадрлар белән эшләү. Менә Әлфия апа шулай ук бик җаваплы эш алып бара. Балны миңа бирмәсә дә, айрып әйтәм, менә минем якташ, безнең идарәне җитәкләүче Гөлназ Шайхи. Димәк, бөтен видео материалларда, радио тапшыруда бар, безнең гәҗиттә бар халкым минем дигән. Радио тапшыру шул ук исем буенча чыга. ТНВда тапшыру бар халкым минем дигән инде. Алар барсы да менә шушы конгрессның эшчәнлеген яктыртучы чаралар. Шулар белән идарә итүче, шуларны оештыручы кеше Гөлназ Шайхи. Менә рәхмәт. Телең телгә юкмый, афәрин, Тәбриз. Бер шигырь сөйләп җибәр әле. Кичкенә чакта мин бер дә кеше алдында чыгыш ясый алмый идем. Үтә дә оялчан егет идем, ләкин әниләрнең башка план булган. Тәбриз сәхнәдә булырга тиеш, ул анда чыгыш ясарга тиеш дип чыгарганнар. Хәтерлим, күп кичкенә вакытта бар бит Муса Җәлилнең Вахшатлар дигән шигыре. Шунда бөдрә башлы малай йөгереп чыга, әнисен кочаклый. Аталар бит анда шундый җиңү бәйрәменең ниндидер еллыгына башланган. Мин ул вакытта 2нче сыйныфтан 1нче сыйныфта. Шунда беренче тапкыр сәхнәгә чыккан идем. Һәм китте, шулай итеп һәр вакыт чыгыш ясап, анда республика күләм бәйгеләрдә катнаша идем, шигырьләр сөйләп. Хәтерлим, Муса Җәлилнең Ышанма дигән шигырын ятлаган идем. Һәм шәһәр бәйгесендә 2нче урын алдым. Мин шундый теләгән идем 1нче урын алырга. Шуңа күрә менә ул шигырь миңа 2нче урын алып килгән иде. Бу юлы инде менә бер бал һич юк алып. Берле бар бит инде, берле саны бар бит. Да, бер бал. Ул урынны, балны. Әйе, бер бар. Иң мөһиме саны. Әйе. Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, ул йыгылган арып дисәләр. Син ышанма, бәгърем, мондый сүзне дуслар әйтмәс, якын күрсәләр. Байрагыма каным белән язган антым чакыра алга барырга. Хакым бармы минем абынырга? Хакым бармы арып калырга? Сиңа миннән хәбәр китерсәләр,
алмаштырган илен дисәләр. Син ышанма, бәгърем, мондый сүзне дуслар әйтмәс, якын күрсәләр. Илдән киттем ил һәм синең өчен, автоматым асып аркама. Илемне һәм сине югалткач, тагын миңа ни кала? Сиңа миннән хәбәр китерсәләр, Муса инде үлгән дисәләр. Син ышанма, бәгърем, мондый сүзне дуслар әйтмәс, мине сөйсәләр. Туфрак күмәртәнне күмә алмас, ялкынлы җыр тулы күңелне. Үлем диеп әйтеп буламысың, җиңеп үлгән мондый үлемне. Афәрин, тәбриз, 1 балл. Бу зур, таза 1 балл сиңа. Әйдәгез, башватқышқа әйләнеп кайтабыз. Килеп җиттек без сезнең белән сулдан уңга 18-нче сан, 5 хәрефтән. Кем тугач яһүд елаган? Беренче булып безнең Гөлназ басты. Татар. Татар тугач яһүд елаган диләр. Дөрес. Татлыгына. Бу инде канатлы гыйбарәгә әйләнеп бара, менә. Ни өчен микән? Бәлки ул шатлыгыннан елагандыр. Бәлки Аллага шөкер, әле татарлар белән менә бергә ничек тә исән калырбыз дигән. Көндәш туры килде бит ярышып яшәргә Менә бәлки. әрмәннәр, яһүдләр һәм татарлар, алар иң сибелеп яшәгән халыклар. Һәм инде әлбәттә син туган җиреннән аерылып киткәч, шундый тормышның авырлыкларын күлгәч, барыбер халыкта шундый сыйфатлар барлыкка килә. Хәйләлек, шундый хәйлә, менә зиреклелек дип әйтсәк тә дөрес була инде, шулай бит. Менә шундый сыйфатлар, алар менә шушы халыкларны Шыныктыра дип әйтәсең килә. шыныктыра, тормыш шыныктыра һәм бу сыйфатлар менә яһүдләргә дә, татарларга да, әрмәннәргә дә алар хас. Шулай да шатлыктан елаган дигәнгә тукталабыз инде вариантка. Куркып, теге кайгырудан түгел, шатлыктан. Әлбәттә. Киттек алга таба. Өстән аска 19-нчы сан, 4 хәрефтән Азов диңгезенең борынгы исеме ничек дип аталган икән? Бу дөньядагы иң сай диңгез, аның иң тирән урыны 14 метр гына икән. Бу төркиләрнең ас сүзеннән килеп чыккан дигән фаразлар бар. Елга тамагын атаганнар менә шушы сүз белән. Азак. Азак, дөрес, азак. Давам итәбез. Сулдан уңга 23-нче сан, 6 хәрефтән мөселман өйләрендә рамга куелган, диварга эленә торган изге текстлар. Гөлназ. Шамаил. Шамаил, дөрес. Шамаил. Сулдан уңга 20-нче сан, 4 хәрефтән Ират исеме. Кыска гына шундый җайлы гына. Гали. Нигә Гали? Нигә менә мәсәлән Муса түгел? Ни өчен? Чөнки минем дустым бар, Гали исемле. Һәм ул бит инде татарларда шундый ничек әйтим инде, ул исемдә киң таралган, әйме? Киң таралган булган. Хәзер сирәк очрата. Сирәк очрый. Гали. Дөрес. Өстән аска 17-нче сан, 5 хәрефтән исеме кирәк. Башваткыч тапшыруында катнашкан хезмәттәшегез. Беренче булып Данис. Кем? Данис. Данис. Туры килә, ләкин бу очракта Данис түгел. Гөлназ. 1, 2. Булат дөрес. Менә Булат туры килә. Менә безнең Булат башваткыч тапшыруында катнашып, бака теле дигән балык теле инде кара. Балык теле дип исемләнгән шигыре белән шаккаттырган иде безнең барыбызында. Дәвам итәбез. Сулдан уңга 21-нче сан, 5 хәрефтән исеме кирәк. Азат хатын журналын оештыручыларның берсе. Абруй Сәйфи. Һәм Сәйфи. Дөрес, Абруй Сәйфи. Өстән аска 22-нче сан, 4 хәрефтән башваткыч тапшыруында катнашучыларның белемен бәяләү берәмлеге. Ул Гөлназ. Бал. Бал, дөрес, бал.
Сулдан онға 24-ші сан 6 хәрефтән. Тоқай халық әдәбияты деген мәкаләсендә халық жырларына зур игътибар бирә. Татар жырын русчага тәрҗемә итсәк, мәгънәсе бөтенләй югала дип әйтә ул. Бит, югала һәм көлке килеп чыга ди. Нәрсә урынына сүз кирәк, ярыймы? Нәрсәм бар, шәлем юк, шәл алдырмый хәлем юк. Синнән башка сөйгәнем юк, сине алмый хәлем юк. Һәм Тәбриз, ничек? Калфак. Калфак, дөрес. Калфак. Менә шуның тәрҗемәсе Габдулла Тукай кызык килеп чыга дип, көлке килеп чыга дип, менә тәрҗемәсе: "У меня колпак есть, нет шали. Необходимо мне купить шаль. По мне нет любимой, кроме тебя. Необходимо мне жениться на тебе." Менә шулай итеп кызык ясап, көлдерә торган булган. Баш ваткычның барлык сорауларына да җавап таптык. Әйдәгез, кем күпме бал җыйган икән соң? Сәрия ханым, сезнең 8 бал. Неплохо. Гөлназның 9 бал. Һәм Тәбризнең 10 бал, дуслар, көчле алкышлар. Сәрия ханым, мин сезне үз яныма чакырам. Рәхим итегез минем янга. Сәрия ханым, зур рәхмәт сезгә. Бер тигез дәрәҗәдә җавап бирдегез. Монда бер генә бал айырма. Куркыныч түгел, җыларлык түгел. Жыламыйм да, курыкмыйм да. Шатланам гына, чөнки Шатланам гына. бәхет тартмасы янына киләбез без сезнең белән. Китте шар. 6 саны. Бик кирәкле әйбер. Бик кирәк. Эшкә барганда шушының белән кафаны тегермән аркылы чыгарып тәмле итеп пешерәсез дә һәм бүгенге көндә менә сез планны үтәсәгез 100%-ка, моның белән инде 150%-ка үти башлаячаксыз. Үземнең сәламне туып үскән Балыклы авылына барсына да сәлам җибәрәсем килә һәм шулай ук әниемә, аннан барлык туганнарыма, шулай ук үземнең гаиләмә һәм инде мин бик театрда яратып эшләдем, бөтен артистларны яратадырым. Менә шу Камал театрының артистларына һәм барлык хезмәткәрләренә сәлам миннән. Зур рәхмәт сезгә, рәхим итегез. Һәм коллегам Гөлназны чакырам. Гөлназ безнең шулай Казан дәүләт университетының журналистика факультетына белем алган. Без бергә укыдык дип әйтергә дә мөмкин. Бер чорда, бер дәврдә укыдык. Тәкъдим итәм бәхет шары. Рәхим ит. Белгәннәреңне укы. Китте шар, китте шар, китте шар. 6-нчы сан. Икегезгә бер төрле бүләк. Зур рәхмәт сиңа килеп матур уен күрсәткәнең өчен. Башваткыч тапшыруына нәрсәгә килдегез дигән сорауга, мин Сахалиннан Калининградка кадәр яшәүче барлык татарларга сәлам җиткергә дип килдем. Барчагызга да сәлам. Тәбриз Яруллин безнең бүгенге тапшыруыбызның җиңүчесе, аңа көчле алкышлар. Молодец, Тәбриз. Һәм Тәбриз Яруллинга безнең Татарстан Яңасыр телерадио компаниясыннан мультиварка. Бу сәлам бүләккә. Уенның кагыйдәләре буенча мин сиңа супер уен тәкъдим итәм. Супер уенда экранда биреләчәк татар халык мәкале. Аның бер сүзлек ачылган була. 1 минут эчендә әлеге мәкаләне әйтеп бирә алсаң, шушы бүләк тә синеке һәм Татарстан Яңасыр телерадио компаниясыннан шушы автомобиль синеке булачак. Ләкин халык мәкален менә бер генә сүзендә дөрес әйтмәсәң, ялгышсаң яки битне әйтә алмасаң, машина да монда кала. Бу бүләкне дә менә монда кире урынына алып куясы була. Менә минем коллегалар нәрсә әйтер? Уйныйбызмы, юкмы? Үзеңнең күңелең нәрсә кушата дис? Менә гел шулай алар. Авыр минутта гел ярдәмгә килергә әзерләр. Машина да бар инде. Машина да бар. Машина отып кайтып китте Тәбриз. Гәҗитләргә язачаклар. Авылда шаугыр киләчәк. Әтнә районы гыр киләчәк. Юк, әйдәгез уйнап карыйбыз, нәрсә инде? Тәбриз, син әзерме? Әзер. 1 минут вакыт биреләчәк сиңа экранда әлеге мәкаль пәйда булуга. Игътибар экранга. 1 минут вакыт китте. Уйла, куеп кара. Төрле вариантлар куллан. Барысы синең кулда. 1 минут вакыт.
Әлі вақыт бар ойла. Он секунд вақыт қалды. 3, 2, 1. Тәбриз, жауап. Білмеймін жауапны. Дұрысыгын әйткәндә күз алдына китерә алмыйм. Мантык буенча менә башта кисәкчәдән башладым инде. Менә бәлки ул кеше иң, бәлки иң сүзе булгандыр. Әйе. Шуны уйладым. Шуннан соң димәк нәрсәдер кеше Иң нинди була инде? Иң кисәкчәсен куллансак, без инде. Ну, мәсәлән, иң батыры, мәсәлән, шулай бит. Фәлән кеше иң батыры. Әйе. Шулай дип уйлаган идем. Әйе. Әйдәгез, нинди мәкаль булган икән? Маймыл кеше ни эшләсә, шуны эшли. Менә шундый татар халык мәкале, ләкин кайфны төшермибез. Әлбәттә. Тәбриз, син инде булай да җиңүче, сез барыгыз да җиңүче. Рәхмәт супер уенда катнашканың өчен. Рәхмәт сезгә. Сезгә Уенга килгәнегез өчен рәхмәт җанатарларга, матур итеп җан атып утырганнар өчен. Син җиңүче, рәхим ит. Сәламнәр әйтергә мөмкин. Теләкләр. Бүтән дөньядагы татар яшьләренә зур сәлам. Бер кашан да битараф булмагыз үзегезнең милләтегезгә, гаиләгезгә һәм үзегезгә. Һәм Тәбриз Яруллинның сүзләре белән төгәллибез дә инде бүгенге тапшыруыбызны. Рәхмәт. Татар конгрессына рәхмәт сезгә матур итеп уен күрсәткәнегез өчен. Инде киләсе очрашуларга кадәр бердәм булып, дус булып яшик, бер-беребезгә кунакка йөришик һәм татар икәнлегебезне онытмыйк. Рәхмәт. Сау булыгыз. Бүтін кіші ішітсін. Bu balını Сәриягә бирәм. Рәхмәт. Мына айрыша басым ясап тукталыбрак үтсәң иде. Түләмә эштә. Балын Нигә мин монда балын Сәрия ханыма бирде ул үзенең балын. Шуңа күрә Балны миңа бирмә. нәрсә дип әйткәнегез соң әле? Мин күп әйттем. Әй.